Яңалықлар шығарылышы өз үшін башлап жіберді. Студияда Олина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрнең төп коллекторында капиталь төзекләндерү эшләре бара. Барысы турында тулырак Фәридә Сабирҗанова сюжетында. Тиздән Чаллыда атлы туризм белән шөгыльләнергә мөмкин булачак. Тулпар ат спорты мәктәбенең яңа проекты турында Римма Султанова. Энергетик мәдәният сарай капиталь ремонтка ябыла, онда нинди эшләр башкарылачак? Шәһәрнең төп канализация коллекторын төзекләндерү эшләре 80%-ка ябып башкарылды. Бүген ремонт эшләрен халыкара реконструкция һәм үсеш банкы экспертлары бәяләде. Проектта катнашып, шәһәр әлеге банктан төзекләндерү эшләре өчен грант тотты. Төзекләндерү эшләре бар көченә бара. Бу турыда тулырак алдагы сюжетта. Төзекләндерү канализация коллекторының Ярчалы проспекты буенча урнашкан өлешендә бара. Бетон турбаларны заманча материалдан ясалганына алыштыралар. Мондый турбалар авария очракларын булдырмаячак дип белгечләр. Аерым участокларда эшләү коллекторның эшен туктатмаска мөмкинлек бирә. Элеккеге канализация турбаларына 45 ел. Ремонтны кичектерү экологик катастрофага тиң булыр иде дип белгечләр. Моны шәһәр мэры да ассызыклады. Если в таком состоянии дальше мы эксплуатировали, а у нас возможностей таких не было, то к 2023 году, это буквально через 4 года, износ составлял бы более 80%. К 2026 году износ канализационного коллектора составил бы 100%. То есть его бы практически эксплуатировать было бы невозможно. Капиталь ремонт өчен финанслар федераль проект аша булдырылды. 10 шәһәр исәбендә Чаллыда торак коммуналь хуҗалыгы проектында катнашып 1 миллиард 300 миллион сум акча атты. Действительно, было непросто попасть в эту программу, и городу это удалось сделать, потому что и хорошая очень была репутация и в Министерстве строительства, и в Министерстве финансов по реализации не только каких-то объектов в рамках нашей программы, но и других программ, которые и федеральное правительство инициировало. И именно поэтому удалось получить доступ к этим финансам. Реализация этого проекта позволяет фактически весь коллектор обновить, что действительно позволяет городу спокойно дышать, по крайней мере, мы надеемся на следующие 50 лет. Шәһәрнең төп коллекторын төзекләндерү эше тулаем 2020 елның июлендә төгәлләнәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 5 көн газсыз утырдылар. Осанатнада без 18:03 йортының беренче подъездында газны үзүләре турында сөйләгән идек. Сәбәбе газ исе чыгу. Бу көннәрдә Горгаз предприятиесе белгечләре барлык фатирларны карап тикшереп чыктылар, әмма кайбер фатирларга керә алмау сәбәпле газны тиз арада ялгау мөмкин булмады. Ниһаять, анда яшәүчеләр подъездга зәңгәр яулык бирелде дип хәбәр иттеләр. Энергетик мәдәният йортына капиталь ремонт үткәрелә, аның ачылуына 45 ел узган. Соңгы тапкыр бинаны 10 ел элек ремонтлаганнары. Ул вакытта фасад ясалган, ишек алдындагы мәйданда ял итүчеләр өчен эскәмияләр урнаштырылган. Бу ел энергетикның эчке ягы яңартылачак. Элемтә һәм сигнализация, җылылык, вентиляция, электр һәм канализация системалары алыштырыла. Шулай ук бинаның түбәсен ремонтлаячаклар. Сәхнәдә исә яңа яктырту приборлары урнаштырылачак. Түбәдән инде су керә башлады. Аннан бит әле түбә аша безнең инде су агып төшә, яңгыр сулары, аның да үзенең юлы бар. Аны да төзәтергә кирәк иде. Аннан инде электр шилтәре бик нык искерде. Хәзерге көндә яңалык. Аннан инде салкынча була башлады. Тәрәзәләребезнең дәген калынлыгы, пьяла калынлыгы безнең менә шундый зур биналарга туры килми икән. Директор әйтүенчә, ремонт өчен 400 миллион сум акча кирәк. Әлегә башлангыч төзелеш өчен 100 миллион сум бүлеп бирелгән. Июнь ахырыннан энергетик мәдәният йортында концертлар туктатыла, капиталь ремонттың төгәлләнү вакыты әлегә әйтелми. Тукай районы Новотроицкий авылын күбәләк картына ашаган бүҗәкләр сырып алган. Халык борчылы безнең кайнар элемтә номерына шалтыратты. Мисал өчен, Зайцевлар гаиләсе бер көн эчендә ишек алдыннан 2-10 литрлы чиләк бүҗәк җыеп түккән. Көрәшергә тырышабыз, әмма бернинди чаралар да ярдәм итмәделәр. Кортлар күпләп караусыз калган кырларда үрче дигән фикердә авыл кешеләре. Кырларның берсен бүген су каладылар, киләчәктә анда икмәк үстерергә планлаштыралар. Авыл халкы иң беренче чиратта үзләренең сәламәтлекләре өчен борчыла. Әлеге кыртлар балаларны да тешләр дип куркалар. Экологи биология үзәге белгечләре исә бөҗәкләр кеше сәламәтлеге өчен зарарсыз дип ышандырды. Они не могут укусить и там поцарапать. Вряд ли они являются ядовитыми, но
конечно, очень прожорливые и будут искать пропитание, поэтому могут питаться не только характерным для них кормом, а переходить и на другие растения, поэтому объедать листья, в том числе листья сельскохозяйственных культур и огородных культур. Әгәр сезнең берәрнинди проблема борчыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Кызу көннәрдә ашыгыч медицина ярдәменә мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Һава температурасы 25 градустан артканда йөрәк кан тамырлары авырулары кискенләшә. Табиблар хроник авырулы кешеләргә көн кызуында авыр эшләр эшләмәскә, кояш астында йөрмәскә киңәш итәләр. Аеруча сәгать 11-дән 3-кә кадәр куркыныч, иркен һава үткәрә торган кием кияргә, башны капларга кирәк. Исерткеч эчемлекләр катгый тыела, баллы газлы сулардан да тыелу тору яхшы. Көненә 2-3 литр чиста су эчәргә, суны эчәргә кирәк. Эчәсе килгәндә түгел, бер 15-20 минут узды икән, 1-2 йотым эчеп куйсан әйбәтрәк. Особенно инде салкын лимонлы су. Аннарсын инде бу вакытта безнең ашау мәгънәсе дә үзгәрергә тиеш. Без бу вакытта күбрәк салатлар, җиңел ашлар, җиләк-җимешкә күбрәк игътибар итәргә кирәк. Чаллыда атлы туризм үсеш ала. Сентябрьдә Тулпар ат спорты мәктәбендә махсус бүлек ачылырга тиеш. Тренерлар әйтүенчә, атлы туризм белән шөгыльләнергә теләүче балалар күп. Зурлар да кызыксына, хәтта башка шәһәрләрдән дә мөрәҗәгать итәләр икән. Ат спорты мәктәбе бу юнәлештә тагын бер яңа проект әзерли. Аның турында укучыларның уңышлары шатлыклы табылды хакында хәбәрчебез сөйли. Тулпар ат спорты мәктәбе укучылары атлы туризм буенча Россия беренчелегеннән зур җиңү белән кайттылар. 2 беренче урын, 1 өченче һәм командалар арасында да 3нче урын. На сером мерине по кличке Кубок сидит Ксенофонтова Мария. Она взяла 2 первых места в личном зачете, и в общем зачете она выиграла и осталась чемпионкой первенства России. Морозова Валентина ярышка монолог исемле атта барган. 20 яшьлек булса да атым сынатмады дип шатлана кыз. Ул үзәле ат спорты белән 11 ай гына шөгыльләнә. Это новая дисциплина для меня, новые какие-то большой очень опыт, ощущения. Но мы справились вместе с моим верным другом. Директор әйтүенчә, мәктәпнең ат спорты буенча тәҗрибәсе зур. Хәзер алар атлы туризмны үстерергә телиләр. Яңа уку елыннан Тулпарда шул юнәлештәге махсус бүлек ачылачак. Атлы маршрутлар оештыру күздә тотыла. Короткую дистанцию можно непосредственно провести на ипподроме, а длинную уже в парке, где-то буквально на 15 километров дистанция будет. Это как спортивное ориентирование на средствах передвижения, то есть на конях. Апрель айында Тулпар мәктәбендә татар токымлы атлар алып кайтканнар иде. Алар беренче тапкыр Тукай сабан туенда чабыштылар. Кызганычка каршы шул көнне бер ат югалган иде. 2 атна узгач, бар кешенең шаккатырып ат исән-имин табылган. Там есть посадка, и в дневное время, вот сейчас как раз жара была, она пряталась там, сделала себе укрытие, и вечером выходит на водопой, и чтобы прокормиться. Татар атларының иң төп сыйфаты чыдамлылык. Алар кыш көнендә ачык һавада яши һәм үзләре чирәм табып ашый алалар. Югалган атның исән-имин табылуы моңа бер дәлил. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Многопрофильная клиника Медхан. Это высококвалифицированные специалисты, андролог, уролог, гинеколог, современная лаборатория, УЗИ органов и сосудов, процедурный кабинет. Клиника Медхан. Московский проспект 52-20А. Телефон 45 02 03.